1990 yılda gimnaziya tüzülgen idi. Менә шул елларда bu gimnaziyаны татар теле әдәбияты укытучылары bu gimnaziyada muzey булдыра башладылар. Әкренләп. Аның бинасы юк иде әле, бу бина монда түгел иде. Шиһабетдин Мәрҗани исеме бирелде гимназияга. Мәрҗанинең музее Казанда юк. Шиһабетдин Мәрҗани татар дөньясында бик билгеле шәхес. Ул 40 ел имам-хатиб булып эшләгән иде Мәрҗани мәчетендә, мәдрәсәдә укыткан, аның укучылары бик дөньяга танылган, үзе дөньяга танылган шәхес, тарихчы. Менә шулай итеп 90 елда эшли оештыра башлап, 97 елда без аны шушындый айрым бинада ачтык, шушы сыйныф бинасында. Нәрсәләр бар монда? Монда төп байлык китап. Ул Шиһабетдин Мәрҗани исән чакта кулланылышта булган китаплар тупланмасы. Менә шкафта күрәсезме, иске китаплар. Кирәк булса, әйтеп бирәм, ул шәп хәзрәт. Тулганай күк балкып чыккан Шиһаб хәзрәт. Мәгарифкә әүвәл башлап адым салган, милләт өчен бәһа җитмәс кыйбат хәзрәт. Габдулла Тукай. Мәрҗанинең үзенең китапханәсе янган. Ул эзәрлекләнгән шәхес бит, балалар. Без ул вакытта китапларны эзләп Мәрҗани мәчетенең архивына кирдек, рөхсәт язулары алып. Ул вакытта кулланылышта булган китапларны алдык. Менә аларның монда биредә исемлеге бар. Аларга Мәрҗанинең кулы кагылгандыр, кайчандыр дигән уй. Менә төп экспонатларның берсе менә шушылар. Шуннан соң Мәрҗанинең оныкчыклары исән иде, алар алып килде. Шиһаб Мәрҗанинең башына кия торган, шалма астыннан кия торган фәс. Менә бу. Фәс нәрсә өчен киелгән элек безнең халыкта? Шалма кигәч, баш тирләмәсен өчен, шалма чиста торсын өчен, менә шушындый фәс кигәннәр. Менә монысы аның киез фәс. Киез исседә тирләтми, салкында туңдырмый. Шундый сәләте бар. Шуннан соң алып килделәр Мәрҗанинең төпчек кызы Хава Апанаеваның намазлыгын. Намазлык кулдан эшләнгән. Һәм 19 гасырда эшләнгән. Карагыз әле укучылар, монда буяулар да кулдан эшләнгән, үзләре кеше үзе ясаган буяулар белән һәм җипне манып, менә чиккәннәр. Искиткеч намазлык белгечләр моны гамәли сәнгать үрнәге буларак бик югары бәялиләр. Намазлыкның башында сәҗдәгә китә торган урында Габдрахим Утыз-Имәнинең Киңәш дигән шигыреннән юллар язылган. Бик кызыклы шигырь, сез аны алып укыгыз. Менә без бу намазлыкны җәеп куеп, нинди сүзләр язылган, гарәп телендә язылган, укып карадык. Утыз-Имәни шигыре. Шуннан соң Мәрҗанинең оныкчыклары алып килделәр Сауыт-Саба. Борынгы заманнарда дип әйтим, хәзердә инде ул Мәрҗаниләр гаиләсендә модада булган. Шундый ни булган? Яхшы китаплар җыю, Сауыт-Саба, фарфор һәм борынгы акчалар. Борынгы акчаларны Мәрҗани әйтә, мин тарихчы буларак, мин алар буенча тарихны чамалыйдырым, тарихны нидәдерим, өйрәнәдерим ди. Безнең борынгы акчалар коллекциясе биредә бар, әнә сезнең якта аскы нидә, киштәдә. Фарфор бу Мәрҗаниләр нәселендә хәтта 17 гасырдан ук сакланып калган Кытай фарфоры кәсәләр. Алар вакыт иде килгәндә безгә борынгы бит инде без аларны ябыштырып, менә шушылай музейга кергән кешеләргә күрсәтергә куйдык. Мәрҗанинең портретын Россия язучылар
Biрлеге әгъзасы Дифак Рахматуллин деген язучы эшләде. Ул хәзер вафат. Аның бик күп эшләре безнең гимназиядә эленеп тора. Беренче этажда коридорда Дифак Рахмати эшләре. Сез исегезгә алыгыз, ул бик зур язучы. Рәссам, гафу итегез. Язучы дигәннән ул китапта язган кеше, ул алим, ул татарларның җир йөзендә каян килеп чыкканнар, ничек таралганнар алар. Шул темага Нурихан Фәттах безнең эшләгән ул тема өстендә һәм Дифак Рахмати дә ул теманы язган, аның китабы бар. Атлантида балалары дигән китап. Шул замандагы 19-нчы гасыр татар интеллигенциясенең йорты мөхитен, яшәү мөхитен күрсәтә торган уй белән эшләдек. Кулдан эшләнгән менә бу шкаф, менә бу көзге, сәгать, буларны балалар бездә укыган, Казанда яшәгән кешеләр бүләк иттеләр элек заманнарда. Укучылар биредә менә мин әйтер идем, иң кызыклы экспонатлар менә булар дип. Шиһабетдин Мәрҗани, сез беләсез микән, бер экскурсиядә мин әйткән идем, булдыгыз микән сез, үткән уку елында түгел, аның элеккесендә сез кирдегез. 39 әсәр язган. 39. Шуның өчесе дөньяда Мәрҗанине таныткан әсәрләр. Менә алар өчесе дә биредә. Дөрес, алар кыскартылган вариантта, менә мәсәлән, аның бу иң танылган әсәрләренең берсе, ул әле тулы күләмдә хәтта басылмаганда. Бу ел басылмады микән? Үткән ел ул турда сөйләгәннәр иде. Мин хәзер төгәл итеп әйтә алмыйм кызганычка каршы. Менә аның таныткан иң шундый әһәмиятле тарихи әсәрләре. 39 әсәрнең берсен генә ул татар телендә яза. Хәтерегездәме? Ни өчен ул гарәп телендә яза? Әсәрләрен, 38 әсәрен. Ни өчен? Минемчә, гарәп телен аны бит татарлар гына түгел, аны башка илләрдә дә беләләр. Бик дөрес. Дөньяга таныту өчен һәм дөнья халкына укыту өчен. Гарәп дөньясы бик зур. Зур күп санлы кешеләр аның эше белән, аның хезмәтләре, аның иҗаты һәм фәнни ниләре, карашлары белән таныша алсын өчен яза. Бер әсәрен әйтә алмыйсызмы, нинди әсәрен ул татарча яза? Ул әсәр, менә бу Мустафа Әкбәр фи әхвали Казан ва Булгар. Казан һәм Булгар хәлләре, әхвалләре, әхвалны әбиләр хәзер дә хәлләр дип сөйлиләр. Бу татарның тарихы. Татар тарихы турындагы китабын ул татарча яза. Менә бу соңгы экспозиция белән танышабыз. Карагыз әле, әйтә алмыйсызмы? Ни өчен монда буш урыннар, менә монда биредә буш урын, менә андый буш урыннар саклана, ничек уйлыйсыз? Ялгыш кына килеп чыккан буш урыннармы? Өстәр өчен аста калдырырга урынны. Аның өчен түгел, әле андагы китаплар сыйныфларда йөриләр. Сезнең сыйныфта нинди китап булды бу ел? Сәлих Сәйдәшев. Менә дигән конференция үткәрдегез. Менә бу җыен фонды чыгарган тупланма татарның бөек шәхесләре турында. Ел сайын бер сыйныф бер шәхес турындагы китапны өйрәнә. Сез бу ел өйрәндегез Сәйдәшевне, шулай бит. Һәм классында, сыйныфында конференция үткәрә. Менә укып чыкканчы сез караштырып йөрегез, кайсы китапларны тагын алырсыз. Конференция үткәннән соң сыйныфлар китапны үз урынына куялар. İnandım ben Allah'a, Allah'ın varlığına.
birdir ilahım benim. Barlığı yüzündedir, hiç kimseden tügeldir. Üzülüğünden bulgandır, birdir ilahım benim. Allah'na barlığına, evvel ahırı yuğana, bitmez dahi yuğana, birdir ilahım benim. Bir ilahım üzünsen, her nersani bar etken, her kimge rizık birgen, birdir ilahım benim. Her kimge rizık birgen, birdir ilahım benim.